деньги забыл. Больше ничего не забыл? Я акча юк, я юл картасы онытылып калган. Җәмәгать транспортында йөрүче балалар белән еш була торган хәл бу. Дурфа сүзләр әйтүдән тыш кайчакта укучыларны теләсә кайсы тукталышта чит районда төшереп тә калдыралар. Россиядә андый мисаллар шактый. Узган ел үзебездә дә булды. Ноябрьдә Казанның 60-нчы маршрутында бер кызны чыгарып җибәрәләр. Аның кесә телефонда сүнгән була. Бүген без уралашкан балалар башка очракларында искә алды. Мой друг, он тоже мой одноклассник. Минем сыйныфташым автобуска кергән иде, ә картасын өйдә онытып калдырган. Аңа кычкыра башладылар һәм төшереп калдырдылар. Кайчакта транспорт картасында акча булмавын җәмәгать транспортына кергәч кенә аңлыйлар. Аның балалар кулында югалуы да ихтимал. Ярыйлар мәрхәмәтле кондуктор тур килсә. Вот я говорю, ладно, первый раз. Мин әйтәм, ярар, беренче тапкыр яки икенче тапкыр гафу үтәм, төшереп калдырмыйм. Ата-аналар кайбер очракларда белә торып балаларга буш карта бирәләр. Бала чаганы төшермәсләр әле дип уйлыйлар. Шул рәвешле акча янга кала бит. Тиздән җәмәгать транспортында акча түләмәгән балаларны төшереп калдырыргамы, юкмы дигән сорау закон нигезендә хәл ителергә тиеш. Әмма әлегә депутатлар арасында да сораулар бар. Беренчедән, ничә балалар булгач 16 яшькә кадәр, 18 яшькә безнең закон буенча балалар 18 яшькә кадәр. Аннары ул балаларга документ кирәкме менә аны транспорттан төшерәбез дигәндә, ул 15 яшьтер, 16 тулмаган, бәлки үзенә 17 барда инде, 18 зуррагы бардыр. Ишек аңлар теге, доказательство күрсәтергә бирергә. Законның икенче ягы да бар. Балаларны барыбер төшереп калдырмыйлар дип укучылар бөтенләй түләмичә йөрмәсме? Файдаланган кеше аны инде зуррак суммаларга файдалана дип уйлавымча минем. Менә шундый ситуация килеп чыкса, бала карточкасын онытып мәктәпкә барырга тиеш, я мәктәптән кайтырга тиеш, әти-әнисе машина белән илткән булса мәктәпкә. Мондый очракта инде менә нишәргә тиеш бала? Сигару дөрес түгел, конечно, ничек дөрес булса инде. Ул балаларның акчалары юк, ниләрләр юк, ул кайдыр бара, мәктәпкә барамы? Может, онытып калдырган, может, әтисенә сорамаган, әнисенә сорамаган инде. Төрле хәлләр була. Әлеге закон иң беренче чиратта балаларның сәламәтлеген күз уңында тотып эшләнгән. Мисал өчен, бүгенге кебек салкын көндә балалар җәмәгать транспортына акча түләмәгәнчә төшеп кала икән, ул тәнен туңдырырга яки бөтенләй өшергә дә мөмкин дигән сүз. Балаларны акча түләмәгән өчен автобус, троллейбус, трамвайдан гына түгел, поездлардан да төшереп калдырырга ярамый. Җәмәгать транспортында акча түләмичә йөрүче балалар орта дип пассажир итүче оешма җитәкчеләре яңа канун гамәлгә кергәнче күп нәрсәгә ачыклык кертеп бетерәсе бар диялар. Возьмем условно, ребенок 14 лет не оплачивает проезд. Мисал өчен 14 яшьлек бала автобуста бара ди, түләргә акчасы юк. Ярар, ул тиешле урынга кадәр барды. Шул рәвешле пассажирга хезмәт күрсәтелде. Аның өчен акчаны кем түли? Бәлки балаларны мондый очракта автобустан ата-аналар килеп алырга тиештер. Бәлки полиция чакыртыргадыр. Дәүләт Думасы депутатлары балаларны җәмәгать транспортыннан төшереп калдыруны тыючы закон проектын 3нче укылышта кабул итте. Законга хәзер президент кул куярга тиеш. Аннан соң бу мәсьәләгә ачыклык та кертелер дип көтелә. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.